Август Муслим агрофирмасының районда 31 000 гектар жері бар, шуның 2281 гектарын озық культуралары беле қолғанына біртіклі культуралар шешілген. Біртіклілер шешілген майданның көп үлешін 16 000 гектарны күзге будай тәшкил ете. Yıllar құры болу себептенде бұл қатлы көп оңыш алып болмады. Ләкин біз тілегенше біз өз қанағат. Әлігі сорт біздің семеной болып бара, семенaya кете. Bütün basılardan da indi alдағы yıllık semene әзірлерлік мүмкіндігіз бар. Парамалыда өр-яңа сүршілік кішіріп келе, анда ұрлық калибрланып, жоғары тәләпләргә жеткірілі. Агрофирма урып жүйіні механикалаштырылған отряд белән башкара. Ургышы 9 һәм 11 метрлы 11 торум комбайны, 7 класс тукану комбайннар эшли. Комбайннар Лилияни бункер перегрузчиклары белән тәэмин ителгән. 4 бункер икмәк сыйдырышлы перегрузчиклар эшне тоткарламасы өчен әйбәт. Комбайннар туктап тормый, икмәкне бункерга бушата да эшне дәвам итә. Басулар чиста мотор, комбайннар һәм механизаторлар белән bütün техникаларда тәэмин ителгән. Көненә 2 тапкыр ашау қаралған аларға хезмәт халкы белән һәр вакыт даим таныштырып торабыз. Техника механизаторлар белән тулысынча тәэмин ителгән. Эшчеләрне районның төрле авылларыннан вакыт йөртә. 2 тапкыр ашату оештырылган, механизаторлар бушлай туклана. Кайнар ризыкны үзара килешү нигезендә политехника техникумында әзерлиләр. Кәефләр әйбәт, уңыш Аллага шөкер. Алай күп мәшәшмәгәнә җыеп алабыз уңышны. Эш оештырылган. Көздән шушы басуларга үзем авыз сиптем, үстерәгә. Һәр шуны үзем җыеп алам. Алай туктап торыш юк, эшләр әйбәт бара. Басуда иртәнчек бетүгә эшкә керешәләр һәм караңгы төшкәнче эшлиләр. Техника чыгымчыласы сервис хезмәте дә басуда. 2 газель машинасы ритеп ябыштыру һәм башка җайланмалар белән тәэмин ителгән. Арпа семенасын әзерләйбез ХППга ташып, иләп, алар кире кайтарабыз үзебезнең зираттакларга. Көзгө бодайны туп-туры кайтарабыз инде үзебезнең зираттакта, үзебезнең ЗСК агрегатында иләп, киптереп, киңсәләргә тутырып саклыйбыз. Һәм үзебезгә семена итешәчәкбез һәм сатырга әзерләйбез. Көзге чәчү өчен бодайның Скипетр һәм Московская 56 сортларын сайлаганнар. Агрофирмада көзге чәчү 17 000 гектарда башкарылыр дип планлаштырыла. Белүгезчә, Август Муслим агрофирмасында басу кырлар көздән эшкәртелми. Биредә наутил технологиясына өстенлек бирәләр. Әлеге технология нигезендә җир сөрелми, урып җыюдан соң калган үсенте калдыклары камыл күпмедер вакыттан соң мөлчә барлыкка китерә. Туфракның өске катламы эшкәртелмәү сәбәпле дымлылык та саклана ди белгечләр. Икътисади яктан да наутил технологиясе күпкә атышлы, чыгымнар азрак. Римма Авзалова, Динар Менхажев, Муслим телевидениесе.